дускай, безнең гомер, ил гомеренең тик бер чаткысы. Без сүнсәк тә безнең кыюлыктан арта бара аның яктысы. Батырлык һәм илгә турылыкны шушы үлем белән белдерик. Безнең яшьлек шушы хисләр белән данлы иде, көчле иде бит. Шикләнсә дә гомер. Яшьлек безнең эссе сүнә дип уйлама. Әйтсен яшьләр. Менә шулай яшәп, шулай үлсәң иде дөньяда. Моннан нәкъ 78 ел элек 1944 елның 25 августында көн уртасында Берлиндагы лицензия зинданында Германияның кораллы көчләрен эштән таркаткан өчен Муса Җәлил һәм аның 10 көрәштәшенең башлары киселә. Гайнан Кырмаш, Фуат Сейфелмөлеков, Абдулла Алиш, Фуат Булатов, Муса Җәлил, Гариф Шабай, Әхмәт Симай, Абдулла Баттал, Зиннәт Хәсәнов, Әхәт Атнашев, Сәлим Бохаров. Беренчесенең гомере 12 сәгать 6 минутта, соңгысыныкы 12 сәгать 36 минутта өзелә. Хөрмәтле милләттәшләр, әйдәгез хәзер 1 минут тынлык белән җәлилчеләрне искә алыйк. Рәхмәт. Җәлил һәм җәлилчеләр хәлак булган көндә, аларның сулышлары өзелгән минутларда инде ничә ел рәттән без шушы мәйданда җыелабыз. Тирән хөрмәт белән аларны искә алабыз. Җәлил һәм аларның көрәштәшләрен генә түгел, Бөек Ватан сугышында шәһид киткән бер кемне дә онытырга безнең хакыбыз юк. Чөнки хәтерен җуймаган милләт кенә үзе теләгән киләчәккә атлый ала. Күренекле әдип Мостай Кәримнең бик мәгънәле вә гыйбрәтле шушындый сүзләре бар. Каһарманнарны һәм дахиларны милләт тудыра. Соң Җәлил кебек уллары булган татар милләтен ничек хөрмәт итмисең? Гасырлар дәвамында туплаган рухи гайрәтен ул шундый улларының йөрәгенә салган. Алма агачыннан ерак төшми дигән мәңгелек хакыйкать бу җәһәттән яна раслана. Бөек Ватан сугышы еллары ераклашкан саен, аның асылы, әһәмияте безгә яңа яктан ачыла бара. Җәлилчеләрнең батырлыгы шушы вакыт эчендә күңелләрдән җуелмады гына түгел, бәлки яңа мәгънәләргә дә баеді. Караңгы кара елларда төрле хисет көчләр, төрледән төрле ялалар ягып безне хыянәттә гаепләргә маташканда, нәкъ менә җәлилчеләрнең тиңдәш батырлыгы милләтебезнең йөз аклыгына әверелде. Аларның какшамас рухы безне бүген дә нык һәм уяу булырга чакыра. Хәзер сүз Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Ленар Сәйетҗан улы Хәкимҗановка бирелә. Рәхим итегез. Hayırlı kön, исәнмесез? Дуслар, туганнар, 78 ел элек шушы көнне немец фашистлары тарафыннан Муса Җәлил һәм аның иптәшләре йырткычларча үтерелә. Әмма дә ләкин фашистлар 11 ватан татарны үтерә алмый. Бу көнне Муса Җәлил һәм аның иптәшләре мәңгелек үлемсезлеккә күчә. Алар бүген дә безнең арада яши.
Муса Жәлилнең шигырьләрендә, әсәрләрендә, һәйкәлләрдә, урам исемнәрендә, иң мөһиме халкыбыз күңелендә шушы 11 татар, 11 батыр яши һәм яшәячәк. Бүген дә нацизм калдыклары баш күтәрергә тырыша, безнең биек җиңүне таптарга ниятләгән кешеләр дә күп. Әмма ләкин безнең бу көрәштә дә җәлилчеләр безнең сафта. Алар бүген дә көрәшә. Шушындый батырлар булган халыкны, мондый илне бер качанда яулап та җиңеп тә булмаячак. Бүген бөтен илебез белән Муса Жәлил һәм аның батыр иптәшләре алдында баш иябез. Аларның истәлеге, аларның исемнәре мәңге яшәр. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Сүз Татарстан Язучылар берлеге рәисенең беренче урынбасары шагыйрә Илсөяр Иксановага. Рәхим итегез. Мөхтәрәм җәмәгать, бүген 25 август ул безнең йөрәк әрнүе белән искә ала торган фаҗигале көннәребезнең берсе. Нәнәк шушы вакытларда көн үзәгендә безнең 11 татар каһарманы ил ватан иреклеге өчен үзенең башын гильотина астына салды. Аларның иң өлкәненә 38 яшь, ул Муса Жәлил. Аларның арасында башкаларга 25-27 яшь. Бу төркем тарихта, документларда Кормаш төркеме дип искә алына. Әлбәттә шулай. Аның җитәкчесе Кайнан Кормаш булган. Һәм юкка гына аның башы иң беренчеләрдән киселмәгән. Ләкин монда иң зур җаваплылык барыбер дә Муса Жәлил өстендә булган. Шуңа күрә без аларны җәлилчеләр дип әйтәбез. Чөнки Муса Жәлил бу вакытта инде танылган шагыйрь, җәмәгать эшлеклесе. Һәм ул бу төркемдә үзенең өстенә нинди зур җаваплылык йөкләнгәнен бөтен йөрәге, җаны, тәне белән аңлап яшәгән. Һәм шушы шартларда иҗат иткән. Мобит дәфтәрләрендә бу хисләрен язып калдырган. Һәм Муса Жәлил исеме белән безнең татар халкының йөз аклыгы булырлык шушы гамәлләр аның исеменә кушып искә алына. Алар безгә милләтебезнең дөнья каршысында нинди милләт икәнлеген күрсәтеп, аңлатып, безнең милләтебезгә якты юл салып киткән бөек шәхесләр. Һәм әлбәттә ел сайын без аларны шушылай искә алабыз. Дөньяларда һәр вакытта да бу тормышта батырлыкка урын бар. Сынаулар һәр вакытта да бар. Бүгенге көндә дә, киләчәктә дә булачак. Бу сынауларны ничек кичү, ул һәр кешенең вөҗдан эше, ул һәр кешенең намус эше. Жәлил һәм җәлилчеләр алар батырлык, аларның батырлыгы ул иман ныклыгы, иң беренче иман ныклыгы, рух ныклыгы, кыйблага тугрылык. Сүземне Җиз иләк дигән шигырем белән тәмамлыйм. Исемнәрне илли тарих җиз иләктән үткәрә. Урның бармы киләчәктә? Урның нинди үткәндә? Бүгенгегә кагылмый ул. Бүгенгегә түрәләр кемне данга, кемне малга, кемне зарга күмәләр. Мөхер сугып җиңел кулдан, кем сатлыкта, кем дошман. Ваз кичкән бит үз заманы, Җәлилдән дә, Алиштан. Тарихның үз иләге, иләр, аклар, дәлилләр. Җиз иләктән иләнде дә, кайтты Исхакилар, кайтты Җәлилләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Бу көннәрне һәр вакыт безнең янында булырга тырыша һәм ул бүген дә биредә. Рәхим итегез, сүз сезгә, Чулпан ханым.
Сәмісіз, кадірлі. Я всегда приезжаю в этот день сюда, чтобы поблагодарить всех, кто помнит моего отца, кто чтит его. Проходят десятилетия, новые поколения приходят на смену нам. И в эти поколения тоже мы верим, что они также будут чтить и помнить имена наших героев. Вот сегодня еще цитировали Мустай Карима, я тоже его хорошо знала, и у него замечательные слова есть, что все остается живым, в том числе и посмертная слава героев. И действительно, мы убеждаемся в этом, что так же, как мы 70 лет назад, как мои сверстники, как все, которые прочитали впервые моабитские тетради, были потрясены мужеством, твердостью, обжигающей правдой о войне в этих стихах. Также и сейчас воспринимает это и молодое, и среднее поколение. Благодаря инициативе замечательных сотрудников музея Мусы Джалиля мы посетили с моей семьей уже много мест и поселков, и городов в Татарстане. Мы всегда откликаемся на эти приглашения. И вот только что в июле в месяце мы посетили Карабаш, небольшой городок, и там был прекрасный зал, полный народу, и надо было видеть, как читали, с каким воодушевлением и юные чтецы, и какой прекрасный спектакль привезли из Альметьевска, посвященный героям нашей страны. Я очень благодарна всем, кто пришел сегодня. Огромное спасибо. И еще я хотела сказать, что мне еще радостно сообщить вам, что не только здесь, на митинге, мы услышим и стихи, и слова памяти, и почитания наших героев, но и вечером будут звучать в БКЗ стихи и музыка в исполнении наших молодых музыкантов и молодых чтецов. Это будет тоже в рамках фестиваля «Поэт и музыка» имени Мусы Джалиля, художественным руководителем которого является внучка Мусы Джалиля, моя дочка. Так что просим, кто хочет, посетить БКЗ сегодня в 18:30. Там опять будут стихи и музыка. В общем, чтобы помнили, вот все, что они хотели, наши замечательные герои. Будем помнить их. Спасибо. Рахмат сезгә. Жыр иретті мине хыр яшәргә, һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Хөрмәтле милләттәшләр, Муса Җәлил сүзләренә язылган җырларым җырын тәкъдим итәбез сезнең игътибарга башкара Татарстанның ат казанган артисты Владимир Васильев.
Жәлил һәм жәлилчеләрдән ингән Гали Җәнәп шигырь уты бүгенге шагыйрьләребез күңелендә дә төрләп яна. Ә хәзер сүзне бүгенге татар шагыйрьләренә бирәбез. Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гаташ. Рәхим итегез. Мин исемнәр яратушы. Гаҗәпләнмә, нигә димә. Байрон исме, Пушкин исме, Тукай исме ошый миңа. Гаҗәпләнмә, йөрәгемдә күпме исем минем якын. Җәлил исме, җәлилчеләр. 11-дә безгә алтын, алар хаклый, татар хакын. Мин исемнәр яратушы. Җәлил исеме безгә инде хәзер бүтән дөньяга татар халкын таныткан исем. Вакытында мин Европада татар шагыйрьләре дигән шигырь язып, Европа белән генә чикләгән идем. Бүген күрәбез, ул бүтән дөнья алдында татарны танытучы, татарны яшәтүче ярлык шикелле җәлил һәм җәлилчеләр. Бүген генә мин кулларыма китап алдым. Җыен фонды шәхесләребез сериясендә чыгарган Муса Җәлил турында, аның турында документлар, аның хатлары, мәкаләләр, исәлекләр, өр-яңа документлары белән. Аның җитәкчесе Разил Вәлиев, төзүчесе, редактор чыгаручысы Галим Рәмил Исламов. Аннар яңарак кына монда утырган Рафис Курбановның яңа романы чыкты җәлилчеләр турында. Аңа кадәр Искәндәр Гыйләҗевнең җәлилчеләр, гомумән Германиядә хәрби әсирләр һәм көрәш юлларының төрле юллары турында искиткеч яхшы китаплар чыкты. Әмма шагыйрьләр һәр вакытта да Җәлил исеменә битараф булмадылар. 56 елда Җәлил акланганнан соң инде Хәсән Туфанның Мабитне күрдем мин төшемдә. Ах, күрмәсәм иде, өнемдә дигән шигыры. Аннары Сибатага Хакимнең яңа буын шагыйрьләрен көтә. Җәлилләрдән бушап, төрмәләр дигән гаҗәеп юллары белән шигырьләр язылды. Әйе, яңа буын шагыйрьләрен көтә. Заман, дөнья булгавыр, ләкин татар халкы һәр вакытта да үзен саклап калыр. Ә инде төрмәләрдә ярып чыккан шигъри аваз, ул бездә күптәннән килә. Мөдәррис әгъләмебез безнең әнә каян Акмуллаларыннан килә икән безнең Мусалар дип язды. Чынлап та Акмуллалар да төрмәләрдә гаҗәеп шигырьләр язганнар. Ә инде безнең Зөлфәтебез Муса Җәлил турында сугыша белгән былбыл ул һәм сайрый торган, җырлый торган бөркет дип язды. Бу образлар гаҗәеп чын милләт татарча. Бүген безгә җәлилчеләр бүтән барлыклары белән безнең алда сөйлиләр, васиятларын әйтәләр, шигырьләрен укыйлар. Чөнки имперский суд белән хөкем ителгән 11 татарның 6-сы шагыйрь. Мондый хәлнең дөньяда булганы юк. Алар чакра безне, чакра истәлеге, соңгы шигырьләре, нәкъ татарча васиятләре. Кулак салып буларга. Бүген без үлем турында уйламыйбыз. Без үлемсезлек турында уйлыйбыз. Һәм татар халкының телен үзен саклауда, татарның үлемсезлеген
соклау турында уйлыйбыз. Менә нинди зур бер мәрәсим кичә бүгенге Җәлил. Biz җәлилчеләргә тугры, biz яшәргә тиеш. Рәхмәт. Сүз Татарстанның халык шагыйре Зиннур Мансуровка. Рәхим итегез. Biz инде яхшы беләбез. Дәһшәтле сынау вакытларында татарлар һәр вакыт алгы сафка чыккан. Бик ватан сугышы вакытында да ул шулай булган. Татарстаннан 124 язучы фронтка киткән һәм аларның 34-е ятып калган. Миңа менә шушы халак булган шагыйрьләр изеннән йөрергә туры килде. Көнчыгыш Русияда Фатих Карим. Икенче бөтен дөнья сугышында бөтен дөньядан барлыгы 1214 язучы катнашкан. Шулар арасында Фатих Карим турыдан-туры алгы сызыкта язган әсәрләре саны буенча рекордчы. Һәм 1945 елның июнендә Мәскәүдә җиңү парады әзерләнгән вакытта Польшаның Згеш шәһәрендә госпитальдә безнең Гадел Кутуевызның йөрәге тибүдән туктаган. Польшада мин аның каберендә зират кылдым. Һәм Мюнхендә безнең шагыйребез, полк командиры, полковник Хәйретдин Мөҗәй яшерен оешма төзүдә катнашкан. Дахау концлагерында восстание әзерләшкән. Һәм ул Дахау крематориенда яндырып үтерелгән. Һәм миңа Берлинда Мабит төрмәсен карап чыгарга туры килде. Һәм әлбәттә Плитцензе төрмәсендә безнең 11 җәлилчебезнең башын кискән гильотинага карап бик узак басып торга туры килде. Бу вакытта миңа бик моңсу иде. Һәм шул ук вакытта минем күңелемдә горурлык хисләре дә янды. Безнең татар гасырлардан бирле менә шулай булган. Тыныч тормышта да безнең татарыбыз менә шушы каһарманлыкның әҗрен тоеп, шушы югарлыкта яшәсен иде. Хәзер бер шигырь. Әүвәлгеләр кылган әүлиялык, әллә ялган шунда, әллә чын, шәһид киткән синең һәрбер затың, ничек фәрештәгә әйләнсен? Хаталанмас милләт хадимнәре, әллә шуңа ихлас ышанган, яу кырында жанын фида итеп, кемдер бер янганда өч янган. Татарларга Ясин укылганда фашист палачлары көлешә, күгәрчендәй аппак кавымнарга фәрештәлек күбрәк килешә, фәрештәлек күбрәк килешә. Юансыннар имеш, югарыдан Аллаһ вахиләрен индереп, кемнәр безгә канат текмәк була, җәллат белән иңгә иң торып. Җәлилчеләр рәхмәт юлларының томанына кирип күмелә. Бәхетлеме фәрештәгә әверелгән халык? Кем белә? Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сүз шагыйрь Ләбиб Лиранга. Җәлилче, кырмарчы каһарманнарыбызның 11 каһарманның барилифы монда. 11 каһарман бар. Әбит монның барилифы булырга тиеш. Менә монда Сәлим Бохаров янында урын бар. Минем киләчәктә Рәхим Саттарның да монда барилифы булыр дип уйлыйм. Быел аның юбилее елы. Ул да менә шушы, әгәр дә ул безнең илебезгә хәбәр итәргә дип дуслары, каһарманда дуслары тарафыннан
кайтарып җибәрелмәсә һәм шунда һәлак булмаган булса, ул да 12нче булып башы киселгән булыр иде. Ул да безнең шагыйрь, 5 шагыйрьдән тыш 6нчы шагыйрь. Менә шушындый вакыйга Рәдиф абый әйтеп китте. Дөнья тарихында булган хәл түгел. Ярты сәгать эчендә 5 шагыйрьнең башы киселә. Дөньяда андый хәлнең булганы юк. Шуңа күрә татарларның нинди икәнлеген шушы бер вакыйга да сөйли ала. Мин җәлилчеләрне уйлап дигән шигырь язган идем 2013 елның 25 августында менә шушы көнне. Шуны сезнең игътибарга тәкъдим итәм. Соңгы җырым палач балтасына башны куйган килеш языла. Муса Җәлил. Гильотинмы кисәр газиз башны? Абдулла Алиш. Ирек өчен көрәш давылында Яна бер хат язам үзеңә, Гайнан Кырмаш. Ахыры инде үләрмен дә илем, күрми сине азат булганың. Әхмәт Симай. Бар кайгымны онтып, мин дә элек кочагында йөздем Иделнең. Абдулла Баттал. Еллар башка, шырлар бүтән, заман шул ук заман, дөньяларда рош бара, кырылыш бара һаман, анда сугыш, монда ырыш, Һич тыңгы юк халыкка, ничә ел ул йодрык тинеп, каршы бара таныкка. Җәлилчеләр башын салган, кемнәр бәхете өчен, кемнәр көрәш алып бара патша тәхете өчен, кемнәр ул бәләкәй халык, кемнәр ул өстен кавем, кем өчен дип башын сала бу халык мискенкәем. Дөньяларда ырыш бара, максат кайда да бер, кемгә тәхет, кемгә бәхет, тик бәхет кайлардадыр. Шырлар башка, еллар бүтән, заман шул ук заман. Баш очында үткән балта эленеп тора һаман. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләр, сезнең игътибарыгызга кайту җыры яңгырый. Башкара Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Резидә Галимова. Show
Рәхмәт сезгә. Әхмәт Симай Муса Жәлилне Мәскәүдә чагында ук бик яхшы белгән, аралашкан. Сугыш вакытында ул радист, десантчы була. Фашист тылында десант операцияләрендә катнаша. 1942 елда ул фашистлар кулына эләгә. Антифашист баш күтәрүе әзерләгән фитнә планы буенча уңышка ирешкән очракта Украина партизаннарына кушылырга тиеш була. Күренекле галимебез Искәндәр Гыйләҗев Әхмәт Симайга кагылышлы яңа мәгълүматлар тапкан. Сүз сезгә, Искәндәр ага, рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, милләттәшләр, һәр кешенең үз хыялы бардыр. Кеше хыялсыз яши алмый. Менә мин бүген сезгә үземнең бер хыялым турында сөйләмәкче булам, һәм шул хыялның тормышка ашуы турында берничә сүз әйтәсем килә. Кайчандыр 60-нчы елларда безнең экраннарга Моабитская тетрадь дигән фильм чыккан иде. Хәтерлисездер бәлки. Мин монда фильм турында сөйләмим, ләкин менә шул фильмны карагач, әмма вакытта мин мәктәптә укучы егет. Шул хыял әкренләп ихтыярсыз формалаша башлагандыр. Мин кызыксына башладым менә шушы Идел-Урал легионы тарихы белән, Муса Жәлил һәм аның көрәштәшләренең эшчәнлеге белән әкренләп ул ничектер каядыр формалашып килгән бу хыял. Һәм ниһаять 95-нче елда мин Алманиягә барырга мөмкинлек таптым һәм озак вакыт андагы архивларда эшләп төрле документларны карап, үз материалларымны туплап, китапларымны яздым. Һәм миндә шундый хыял бар иде. Муса Жәлил турында, аның көрәштәшләре турында яңа документлар табу. Озак эшләдем, озак эзләдем, ләкин таба алмадым. Ниһаять, менә моннан 2 ел элек пандемия алдыннан гына Берлинда федераль архивта мин яңа документлар таптым. Ниһаять, моңа кадәр билгеле булмаган документлар. Менә аларның копияларын мин монда алып килдем. Ул бик кызык документлар, бик үзенчәлекле документлар. Бу чын мәгънәдә көчле тарихи далилләр. Ул документларны кыскача гына мин берничә сүз генә әйтәм. Мин аларны гасырлар авазы журналларда бастырдым да инде тәрҗемәләре бар, тәрҗемәләре белән. Сүз нәрсә турында бара? 44-нче елның мартында нәкъ менә бер ай чамасы хөкем ителгәннән соң, Җәлилчеләр төркеме хөкем ителгәннән соң, Әхмәт Симаев, менә турында берничә сүз монда әйтелде инде. Җәлилчеләрнең берсе Германиядә ул вакытта булган бөек Иерусалим мөфтие Амин Әл-Хусейнигә, ул нацистлар белән хезмәттәшлек иткән шәхес, мөрәҗәгать иткән. Безне ничек тә булса да үлем җәзасыннан коткарып булмас микән дип. Безгә мәрхәмәт күрсәтеп булмас микән дип. Амин Әл-Хусейни димәк төрле инстанцияларга мөрәҗәгать итеп сораган мөмкин булмас микән дип. Һәм менә бу документлар алар менә шушы Амин Әл-Хусейниның соравына реакция. Бирдә Тышкы эшләр министрлыгы документы, бирдә Көнчыгыш министрлыгы документы һәм Вермахтның югары командованиесенең документы. Һәм аларда нәрсә әйтелә? Бу төркем, бу яшерен төркем Алманиягә котышкы зур зыян китергән. Ул безнең иң явыз дошманнар. Без аларга хәзер мәрхәмәт күрсәтсәк, ул башка легионерларга шул хәтле тискәре нәтиҗә тәэсир итәчәк дип. Димәк, менә конкрет далил. Безнең бит соңгы вакытта кайбер кешеләрдә шундый шикләнүләр дә булды. Имеш Җәлилчеләр турында ниндидер шикләр уятырган тулышлар да булды. Шик астына куергаларның батырлыгын. Менә конкрет документлар, алман документлары, алар нәрсәне күрсәтәләр? Бу төркем алманнарга зур зыян китергән төркем. Ул аларның хәрби һәм сәяси эшчәнлегенә зыян китергән. Уларны иштән төптән җимергән менә шушы инициативасы. Көнчыгыш халыкларны хезмәттәшлеккә тарту инициативасы. Менә бу далилләрдән дә көчлерәк нәрсә булырга мөмкин түгел җәмәгать. Һәм әлбәттә без монда бернинди дә шиккә урын булырга тиеш дип әйтергә тиеш. Һәм менә бу документлар әле тагын да булыр дип ышанам, алар бардыр дип ышанам мин, әле архивларда тагын эзләнүләр дәвам итәр. Ләкин иң әһәмиятлесе каһарманнарның батырлыгы избатланган, нигезләнгән. Һәм без буны беркайчан да шик астына куя алмыйбыз. Без Җәлилчеләр
төркеме белән горурлана алабыз. Без аларның каһарманлыгы белән горурлана алабыз. Һәм аларның батырлыгы һаман да яшәр. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шигъри эстафетаны шагыйрә Гөлүсә Баттал дәвам итә. Татарлар елмайып үлделәр. Моабит төрмәсендәге Италия әсире Риньера Ланфредини сүзләре. Үлемгә елмайып карарлык татарның дәһшәтле кодрәте. Дөньяны мәңгелек кыллыкта хөр рухлы булырга өйрәтте. Бугаулар, шылбырлар, палачлар, баралар, булганнар, булачак. Балта кем кулында булса да, татарлар елмайып үләчәк. Әҗәлгә елмая алганнар елмайып туарга хаклымы? Тарихын ердә язганнар бүгендә аттамы? Атлымы? Көч бармы? Дәрт бармы? Иш бармы? Дәврләр капкасын шакырлык. Көннән көн тилергән бу илдә елмайып яшәүдә батырлык. Дәш кенә, дошман дип, сатлык дип, мең төрле кушамат тагарлар. Әле дә үзен онытып, елмайып үләргә татар бар. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сүз шагыйрь Фәнил Гыйләҗевкә. Рәхим итегез. Кирмән каршысында һәйкәл тора. Мәгрур башын шиеп югарыга. Тәнен буган тимер бугаулардан котылырга теләп, арынырга. Тәнен буган тимер бугаулары кадалалар тарих төпкеленә. Яралардан кан саркымый, саркый, ялкынлы җыр тулы шигырь генә. Котылырга теләп зинҗирлардан, мәгрур башын шиеп югарыга. Шәһид киткән күпме татар җаны, имин көннәр теләп улларына. Азатлыкка атлап күпме башлар, тәгәрәгән җилкәләрдән аска. Истәле, истә фида җаннар, шал тарихлар басылганнар ташка. Шал тарихның ишарәсе булып, ташта басып тора Җәлил сыны. Тар кыллыктан азат шәһид рухы, азатлыкка атлый татар улы. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Минбәргә шагыйрь Рифат Салахны чакырабыз. Рәхим итегез. Шагыйрь йөрәге. Шагыйрь китә. Соңгы яра булып, офыкларга тулган кызыл кан. Сезме, кара йөзләр канга сусап, шагыйрь йөрәгенә кызыккан? Синме, кара җаллат, күзең тынып, каһарманның башын үзәсең? Белдең микән? Каны тамган төштә, җаны чәчәк булып үсәсен. Җаны аның аппак ромашкадай, сүнмәс кояш аның йөрәге. Соңгы җырытым тамды чәчәкләргә. Тәне сүнде, рухы үлмәде. Соңгы ялкын, соңгы бөртек шигырь офыкларга киреп адашты. Җәсәденә туфрак калкан булыр, төрбә булыр аңа ромашка. Вак чәчәккә тамган батыр каны, чыклы яра булып сызылган. Кояш батмый, җырлы гомер балкый, офыкларга тулган кызыл таң. Бик рәхмәт. Рәхмәт.
Бу минутларда бик күп җирләрдә, Ярчаллы, Ырынбур һәм башка бик күп калаларда, авыл бистәләрдә Җәлил һәм Җәлилчеләрне искә алу мәрәсимнәре бара. Бер төркем татар әдипләре Татарстан мәдәнияте көннәре уңаеннан хәзерге вакытта Мәскәү шәһәрендә очрашулар үткәрә. Инде менә шушы мизгелләрдә алар да Мәскәүдә Җәлил һәйкәле янында шигырьләрен укый. Әле генә Казакъстанның Акмулла өлкәсендәге Күкчәтау шәһәрендә Муса Җәлилгә бюст куелды. Рәхим Саттар. Бу каһарман яугир һәм шагыйрьнең исеме киң таралмаган. Яшьләр кайбер яшьләр аны бөтенләй белмиләр дә, ә бит аны 12нче Җәлилче дип атыйлар. Рәхим Саттар 1941 елның җәендә үзе теләп сугышка китә. Десантчы булып күп кенә хәрби операцияләрдә катнаша. 1942 елның маенда чираттагы хәрби операция вакытында чолганышта калып, фашист әсирлегенә төшә. Шунда ул Абдулла Алиш белән очраша, Муса Җәлил һәм Җәлилчеләрнең яшерен антифашистик оешмасы эшенә якыннан катнаша башлый. 1943 елда ул лагерьдан кача һәм хәбәрсез югала. Әле бик күптән түгел генә, нәкъ 10 көн элек, 15 августта Рәхим Саттарның тууына 110 ел тулды. Онытмыйк шәхесләребезне. Рәхим Саттар, халкым өчен. Көн чыгышта алсуланып, ата алтан. Күккә калкып таулар күренә, гүя калкан. Алга карыйм, анда ята томан хаман. Ерак туган илдә яши, газиз анам. Кыралдашлар яу кырында, кайдасың мин? Кем мин сиңа ятиммени? Әйт, туган ил. Бар хәсрәтең, бар михнәтең миңа уртак. Син генә сук, син иркәлә, син мине как. Ләкин син бел, һәр сулышым, барлык көчем синең өчен, туган илем, синең өчен. Белгәннәр тик тора, белмәгәннәр сөйли күбрәк. Муса Баһадир, ул Геркулес, сөйләсеннәр әйдә, син үзеңчә җырла, бәһә бир. 11 Бөркет. 25 август. Бәгырне үтә көзге ашы җилләр салкыны. Җирне җәһәннәмгә үрелдергән, каһәр суккан сугыш ялкыны. Таң атса да кояш чыкмас бүген, шаһид булмас мондый вәхшәткә. 11 Бөркет. Соңгы тапкыр оча, палаш күзе карый сәгатькә. Соңгы очыш, 114 адым камерадан гильотинага. Мискенләнеп түгел, батыр булып, бәрелеп үлә Бөркет кыяга. Иблис ирек вәгъдә иткән иде, тәүбә итеп башын игәнгә. Буйсынмаган, тугры, горур башлар тәгәриләр бетон идәнгә. Нәкъ 3 минут. Тик 3 минут кына үлем белән үлем арасы. Кырмаш, Алиш, Җәлил, Симаевлар. Туктап тормый палаш балтасы. 11 Бөркет канатларын җәеп мәңгелеккә таба юл ала. Тарих хәтеренә уелып, Җәлилчеләр дигән дан кала. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең каршыгызга янәдән Резидә Галимованы чакырабыз. Рәхим итегез.
Thank you.